Һава ул воздух индерүче, һәм һава ул адәмнең хатыны, беренче хатын кызның исеме. Һәм шушы ике аңлатма белән уйнау һәм тамашачы үзенә нәрсә уйлар турында һава калдыру шушы спектакльнең концепциясе. Күбесенчә тамашачы инде театрга килә, теге буш вакытны әйбәт кенә үткәрергә, көләргә, еларга да, кайвакыт теге эмоциональ уровеньда гына ял итәргә дип әйтеп була. Монда инде уйларга да туры килә, чөнки шул проблемаларны күрсәтеп, кешеләрдә ниндидер рефлексия да булырга тиеш. Бик зур эш башкарган Айсул. Ул шул кадәр бер сәгать дәвамында физик көч куйган гәүдәсендә үзле ул чынлыкта ничек дип әйтим инде җәзага куелган кеше шикелле бер сәгать шушы кадәр нагрузканы күтәрер өчен физик көч кирәк һәм теләк тә кирәк. Конкретно бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Здесь очень сложная задача стояла перед вами и перед Айсулу, потому что это человек, который удивительно одарен и удивительно, Айсулуша, удивительно желает все познать. И вот это желание познать мир, вот в сегодняшней, вот я увидела познание мира, понимаете? Вот это первобытное, как какой-то человек начинает познавать мир. Я включилась в эту игру, меня пригласили. Вот меня так, у нее забилось сердце, а у меня еще больше забилось сердце, потому что вот этот через текст до Айсулу, вот как-то вот такими сложными путями, я потом начала, честно скажу, забавляться. Вот, то есть пока все сидели молчали, я поняла смысл игры, меня пригласили, сказали правила. Я видела реку. Я видела маленькую речку, бурную реку, с порогами, с гладью, с какими-то потрясениями. То есть я воспринимала рождение прекрасной белой реки. Вот так. Вот такое у меня ощущение.